Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdatan min lisani yefqahu qavli ve ufavvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Amma ba'd. İsra bilen Mi'raç näse bilen ayrıla. İsra ul Mekke'den Yerusalimga, Kuds meşitine, El-Aqsa meşitine kuşu. Hamandan sonra indi Mi'raç ul Kuds meşitinden, El-Aqsa meşitinden indi Allah Subhanahu ve Teala yanına ko'tarilу. Şuшы Mi'raç dep atala. Bugün inşallah şular turunda söyleşirbiz, ayat okurbiz. Lakin aldan indi bir sırau birisi kile. Eğer de mesela bizge kimgedir eymi? Mena, sana, kimgedir eymi? Bir bela kilse, bir katı bela kilse. Ondan sonra bir atnadan sonra tağın bir bela kilse. Tağın bir meşakkat kilse. Tağın bir. Şulay bir yıl barsa, bir yıl davrında yani. Gün sayın, atna sayın bir problem, bir meşakkat, bir bela kaza, bir ağırlık kilse, biz нәрсе айтабыз ахырында bir yıldan soң? Гадәттә кешеләр нәрсә ярар? Без әлхәмдүлилләh мусульманнар. Гадәттә нәрсә әйтәләр? Ни өчен миңа бу бәла каза килде дип, дип әйтә. Шулай бит? Гадәттә шулай була. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям 10 ел дәварында бәла каза астында яшәгән. Иң алдан беләсез. Bizning Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ул peygamber bulganча kadar özünün halk arasında Muhammed el-Amin kuşamatı bulgan, değil mi? El-Amin demek şanışlı. Yani bizim de avulda Tatarlarda, değil mi? Avullarda nişke ettiler? Qaysı Ravil, Profesör Ravil. Qaysı Ahmet, Buri Ahmet. Qaysı tigi, busu, değil mi? Şulay ettiler bizde. Avullarda da, Garaplerde de şunday гадәт булган, bir-birsine кушамат бирәләр иде. Демәк, Мәккәдә иң ышанычлы, иң тугры, bir качан да алдамый торган, bütün кешеләрнең ышанычларын җиренә җиткереп китерә торган Әл-Амин ышанычлы bir кеше булган Мухаммад. Yani аннан да булганнар ышанычлы кешеләр, ләкин иң ышанычлы ул булган, әйме? Ул мин пәйгамбер дигәч, Allah Subhanahu ve Teala миңа вахи индерә дигәч, Кур'ан-ы Кәримне укый башлагач кешеләргә, алар аны кәззәб дип әйттеләр. Ялганчы. Ул намаз укый башлаган вакытта, Кәгъбатулла янында Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям аның янына килеп, өстеннән нәҗис түгәләр иде. Аның дусларын, иптәшләрен кыйныйлар иде. Хәтта үтерәләр иде, беләбез, әйме? Кайберләрен үтергәннәр. Аңа бойкот аның гаиләсенә, bütün Хашимовларга, bütünüsünә бойкот ясадылар, әйме? Yani алар белән берни сәүдә итмәделәр, аларга ризык та бирмәделәр, аларны иләреннән куып чыгарып, ачык һавада яшәттерделәр. Бойкот булды. Без нәрсә эшләр идек бу вакытта? Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям үзенең миссиясын, исламны аңлатуны туктатмаган. Аннан соң кайгы елы килде. Кайгы елында Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ике иң якын кешесен югалта. Абу Талибны, аны саклый торган, аны яклый торган абысын һәм үзенең сөекле Хадиджа хатынын Халал җифетен югалта бер юлы. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям бу вакытында барым Таиф халкына исламны аңлатам. Yani күрше шәһәргә барып, аларга исламны аңлатачакмын дип, шуларга бара. Аларга килеп аңлатканда, мин сезнең өчен җәннәт юлларын күрсәтергә килдем, җәһәннәмнән сезне коткарырга килдем дип әйткән вакытта, аны мәсхәрә итеп, аннан килеп, артыннан сабыйларны, акылсызларны җибәреп, ташлар белән ыргытып куып җибәрәләр. Нәрсә эшләр идек? Шушы вакытта Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям bir инде каннары агып торган вакытта, bir җирдә туктаган, җал иткән вакытта моның янына фәрештә килә. Фәрештә әйтә: "Эй Расулуллах, эй Аллаһның илчесе, мин тау фәрештәсе. Аллаһ Тәала мине җибәрде синең әмереңне үтәргә. Нәрсә әйтерсең? Әгәр дә әмер итсәң, мин шушы тауны бу шәһәр өстенә әйләндереп үстән куячакмын ди." Biz нәрсә эшләр идек?
Без нәрсә эшләр идек? Ох, алар мине, пәйгамбәрне, Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, юк ди, кирәк түгел. Әгәр дә аларның, иншалла, аларның оныкларыннан, аларның нәселләреннән бер кеше булса да исламга килсә, кирәк түгел, яшәсеннәр. Имтихан астында булды, әйме? Имтихан. Аллаһ Тәгалә имтихан итә моны. Нәрсә эшләр микән? Шундый мөмкинчелек, әйме? Атомный бомба бирделәр кулына, әйме? Бас кына. Чик, битте. Әйме, таиф юк. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям менә бу авырлыклардан соң, менә бу имтиханнардан соң, ничә еллар, 10 ел әйме? Имтихан астында көн сайын ташлар микән, ташламас микән үзенең миссиясын, исламны аңлатуны ташламас микән дип, үзенең миссиясын дәвам иткән вакытта Аллаһ субхanahu ва тааля пәйгамбәрбезне саллаллаху алейхи ва саллям иң зур мугъҗизасына лаеклы итә. Яни беләбез, иң зур мугъҗиза инде әлбәттә Кур'ан-ы Кәрим. Без аны бүгенге көндә дә кулыбызда тотабыз. Ул мугъҗиза, ансы иң зур мугъҗиза. Ләкин Мигъраҗта, Исра Мигъраҗта бик зур мугъҗиза, җәмәгать. Бик зур мугъҗиза. Нигә бирелгән? Беренчедән лаеклы булды. Лаеклы. Икенчедән безнең пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям кешеләргә дә, җиннәргә дә үзенең вакытыннан алып кыямәт көненә кадәр нинди кешеләр яшәячәк, аклар да, каралар да, руслар да, татарлар да, гарәпләр да, французлар да бөтенесенә җибәрелгән. Аллаһ субхanahu ва тааля аңа бик зур фурсатлар бирде, бик зур кораллар бирде, һәм менә шулар бөтенесе Мигъраҗда булган. Аят укыйбыз. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Субханаллази асра би'абдиhi лейлан минал масҗидил харами илал масҗидил аксаллази баракна хавлаху линурияху мин аятина иннаху хувас самиул басир. Үзенең кулын бер төндә Харам мәчетеннән, Мәккәдән Жирак мәчетенә, Акса мәчетенә, Иерусалимгә күчереп куйган Аллаһ субхanahu ва тааля субхан. Ул кимчилексездер. Ул Акса мәчете тирәсе мубарактыр, бәрәкәтледер. Һәм без аны күчердек, Аллаһ Тәгалә дип әйтә. Һәм без аны күчердек, аңа үзебезнең аятларыбызны күрсәтер өчен. Аят инде ул мугъҗиза, ишарат. Без бүген аят турында сөйлибез. Ягъни менә бу бөтен аятның соңгы сүз. Без аны күчердек, аңа аятлар күрсәтер өчен. Аятлар күрсәтер өчен без аны күчердек дигән сүзгә таянабыз бүген. Иң беренче җәмәгать, иң беренче Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям күргән мугъҗиза булды бурак. Бурак ул ат белән ишәк арасында бер хайван диде Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Аңа утырып ди, кайсы җирне күрәсең, шул җиргә шундык барып җитәсең. Шундый тизлек белән барып җитәсең. Инде гарәпләргә моны әйткәч, инде алар шаккаттылар, инде мөмкин түгел ди. Юк, андый хайван булмый, алай җире бул. Без инде бүгенге көндә ышанабыз, әйме? Без бүгенге көндә үзебезнең машинага утырабыз да, уфукка кадәр 3 минут эчендә барып җитәбез, әйме? Шулай бит? Машинага 3 минутта барып җитәбез. Алар, ягъни аңа 1 сәгать барсалар, элек без 3 минутта барып җитәбез, әйме? Самолет булса, бүгенге көндә самолетлар шушы җираклыкны җәмәгать 10 секунд эчендә үтәләр. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйткән, күз кая күрә, шул җиргә бер мизгелдә барып җитә торган хайван диде, әйме? Безнең бүгенге көндә самолетлар шушы озынлыкны 10 секунд эчендә барып җитәләр. Әле бу иң соңгы нокта түгел, әйме? Әле киләчәктә кешеләр тагын ничек җирләр белмибез. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям шушындый хайван бирелде, әйме? Ул хайван шушындый зур тизлек белән Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямны
Мәккәдән Иерусалимгә күчереп куя. Беренче мугҗиза. Күрде. Һәм аның иманы шуның белән ныгыды, әлбәттә, шулай бит. Анда барып җиткәч, Иерусалимда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламны каршы алалар бөтен элек яшәгән пәйгамбәрләр. Күпме пәйгамбәр булды бу дөньяда, аңа кадәр бөтенесе җыелалар. Чөнки безнең пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям соңгы пәйгамбәр иде, әйме? Аннан соң башка пәйгамбәр булмый, һәм ул пәйгамбәрләрнең мөхөрі, соңгысы мөхөрі, иң хәерлесе таҗы, һәм аны каршы алалар бөтен пәйгамбәрләр, һәм шушы Иерусалим мәчетендә, Акса мәчетендә алар бөтенесе бергә намаз укыйлар. Ничек бөтен үлгән пәйгамбәрләр, әйме? Безнең пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям Исра мигъражны тәне белән кылган. Ягъни уе белән түгел, төшендә түгел, тәне белән кылган, әйме? Ничек бөтен шушы пәйгамбәрләрне Аллаһ субхана ва тааля үлгәннәрен бөтенесен җыеп, шушы Акса мәчетендә алар бөтенесе бергә намаз укыйлар. Исра мигъраж кичәсендә. Бу икенче зур мугҗиза, әйме? Аннан соң пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям тагын имтихан ителә җәмәгать. Шушында аның янына Җибрил алейһиссалам 2 савыт алып килә, берсендә шәраб, вино, берсендә сөт. Ал ди, иш дигән вакытта пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям сөтне ала. Сөтне ала да эчә, һәм Җибрил алейһиссалам әйтә: "Син ди фитратны, чисталыкны сайладың" ди. Һәм синең өммәтең дә фитратны, чисталыкны сайлаячак. Ягъни без дә шулай ук сезнең белән бүгенге көндә шәрабка караганда сөт эчәбез, әйме? Без дә чиста, ислам дине чисталык дине. Һәм бу инде имтихан була пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллямга, әйме? Шушындай күз алдына китерегез. Безнең бит баш әйләнер иде, әйме? Килсәләр күз алдына китерегез. Берәрегезне алалар да бер җиргә алып киләләр. Анда бөтен президентлар җыелды, әйме? Путин да, Трамп та, тегесе да, бусы да, фәлән да, әйме? Әйтәләр, син буларның рәисе. Син иң зур дип әйтсәләр безгә, нәрсә була башыбыз белән? Әйләнеп китәйме? Шушы мин шундый дәрәҗәгә ирештем дигән вакытта, нигә шәраб эчмәскә инде, әйме? Юк, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям фитратны, чисталыкны сайлап, инде шул була аның мигъражга соңгы ноктасы. Ягъни бусы да имтихан булды, һәм пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям янына мигъраж юллары ачыла, һәм пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям 7 кат күкне үтә. Шушы 7 кат күкне үткән вакытта пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям җәннәт, җәһәннәмне күрә, гарышны күрә, курсины күрә, әйме? Ягъни күп әйберләрне күрсәтелә пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямга. Чөнки ул бик күп кешеләр өчен җибәрелгән, һәм ул бик күп кешеләргә аңлатырга тиеш кеше. Ул каяндыр китаптан укып түгел, үз күзләре белән күреп, булар бөтенесен аңлатырга тиеш булган кеше. Шуның өчен Аллаһ Тааля аңа шушындай зур мугҗизаларны күрсәтә. Мигъраж үзе дә нинди мугҗиза, әйме? Космоска ничек безнең космонавтлар чыгалар, әйме? Бер ракета коралар, әйме? Ракетаны ничә ел ясыйлар, әйме? Шуңа ягулык куялар, анасын зур иттереп, шундый ракета ясап, күп кешеләр аны кабызып җибәрәләр да очып чыга, әйме? Анда җиреп, анасы кире кайта, әйме? Анда җиргәндә скафандр кирәк. Тегесе бусы, әйме? Бер зур фән. Ләкин пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллямны мигъраж кылынган вакытта шиткән, әйме? Җиңел генә бөтен космосларны, бөтен нәрсәләрне Аллаһ Тааля күрсәтте. Һәм әлбәттә иң зур мугҗиза Аллаһ субхана ва тааляны пәрдә аша күрү, Аллаһ Тааля белән сөйләшү, ул башка бер нинди дә пәйгамбәргә бирелмәгән мугҗиза. Муса алейһиссалам сөйләшкән әлбәттә, әйме? Башка пәйгамбәрләр дуга белән, ни белән, вахи белән сөйләшкәннәр, ләкин Аллаһ Тааля янында, үзенең янында сөйләшеп, заг иттереп сөйләшү бары тик безнең пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямга гына насыйп булды. Һәм ул шуның белән шушы сөйләшү эчендә бик күп мәгълүмат ала. Ягъни без кайбер чакта әйтәбез, каян белгән пәйгамбәрбез, әйме? Ул киләчәктә шушындый кеше була, кыямәт көндә шушындый кешене алып килерләр, булай булыр, тигеләй булыр, әйме?
Бүтүнүсү шунда, мына бу мезгилде турыдан-туры Аллах субханала тааля мәгълүмат бирә, һәм шунда Мигражда турыдан-туры Аллах тааля бер нинди дә арадашсыз турыдан-туры Әл-Бакара сүрәсенең соңгы 2 аятын бирә. Әйме? Соңгы 2 аятын безгә бүләк буларак бирә, мусульманнарга бүләк буларак бирә. Җәмәгать, Мигражның беренче бүләк безгә Бакара сүрәсенең соңгы 2 аяты. Кем шуны төнне укыса, 2 аятын ул аңа җитәрлек диде Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям. Ягъни шушы Әл-Бакара сүрәсен ачабыз, соңгы 2 аятын укыйбыз, амана Расул шушы аятларны укысак төнне, ул безгә җитәрлек була диде Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям. Беренчесе. Икенче бүләк безгә Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте шушы вакытта, безнең бит баш әйләнер бит, Без әле президентларга түгел, бөтен пәйгамбәрләргә имам булып безне билгеләделәр, Күккә миграҗ кылдырдылар. Аллаһ белән сөйләштек, җәннәт, җәһәннәмне күрсәттеләр, баш тамаман әйләнеп китер иде, Ләкин Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, минем өммәтемә нәрсә була? Нинди бүләк? Аллаһ Тәгалә әйтә, намаз. Намаз мусульман кешенең миграҗы. Biz de sizin bilen namazda migраҗ kılabız. Biz de sizin bilen namazda Allah bilen aralashamiz. Bir hadiste Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayta, namaz di kişinin Allah Teala'ga münajat oku. Yani münajat inde ul sırlı söyleşu. Şunun için söyleşken vakitte uylasın, нәрсә söylesin, нәрсә сөйли. Namazda bulgan vakitte diye, Peygamberimiz, нәрсә söyleysiz, uylagыз. Çünkü ul münajat, migраҗ, Allah Teala bilen күрешү, Allah Teala bilen сөйләшү. Şuшы 2 бүләкне Allah Subhanahu wa Teala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizge migраҗ кичәсендә бүләк итте. Һәм аннан соң җәмәгать Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem кире кайткан вакытта İbrahim aleyhisselam bilen tam bir şiraшу була. İbrahim aleyhisselam bilәбез peygamberlerinin әтисе. İbrahim aleyhisselam әйтә, ey Muhammed ди, син ди үзеңнең өммәтеңә миннән сәлам тапшыр ди. Ey Алабуа халкы, İbrahim aleyhisselam sizге сәлам әйтте миграҗда. Ey Руслан, сәлам сиңа. İbrahim aleyhisselamdan. İbrahim aleyhisselam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aşa bütün ümmetke hem bizge de eyma. Maksud abi sina selam. İbrahim aleyhisselamdan selam kildi. Hem diye sinalarga eytti, özünün ümmetine eyt. Cennet jeri huştur, mübarektir diye. Suyu temnidir cennetinin. Lakin jeri tip-tigiz di cennetinin. Cennetinin jeri tip-tigiz di. Biz bir cennet tileybiz, eymi? Bakşa, cennet degen söz bakşa. Anın üsintileri Subhanallah, velhamdülillah, la ilahe illallah, vallahu akbar sözleri. Anın üsintileri. Yani eğer de sizge ahirette cennet bakşası kireyken ey Müslümanlar diye, ey İbrahim aleyhisselam ayta. Kireyken bakşa sizge bundan anı oturtup barığız. Şu dünyadan tiginde üsintilerini oturtup barığız. Subhanallah, velhamdülillah, la ilahe illallah, Allahu akbar sözlerini jiberigiz. Oturtup bir ağaç buldu. Subhanallah, velhamdülillah, la ilahe illallah, Allahu akbar tam bir ağaç buldu. Şulay özügizge bakşаны oturtup koyuğuz di. İbrahim aleyhisselam bizge Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aşa şuşunday haberini jiberdi. Cemaat, indi ayttık, mana bu bütünüsü indi, eymi? Bütünüsü. Mana bugün söyleşken eybirler, eymi? Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nindi ağırlıklarını kurdu. Nindi ağırlıklar, nindi imtihanlar aşa üttü.
Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля аңа нинди зур бүләкне бирде? Миграч. Безгә дә бу ишарат. Эй мусульманнар, әгәр дә сез шушы дөньяда Аллаһ Тааля биргән авырлыкларны, Аллаһ Тааля биргән имтиханнарны дөрес иттереп каршы алсагыз, сезгә дә шушындай зур бүләкләр булачак ди. Аллаһ Раббыбыз барыбызга да үзенең динен, ислам динен дөрес иттереп аңларга, хәерле үзе яраткан, үзе разый булган гамәлләрне кылырга насип әйләсен. Аның ризалыгында булып, аның сөекле яраткан бәндәләреннән булырга насип әйләсен. Һәм аның белән 5 вакыт намаз күрешеп, ахирәттә дә Аллаһ Субханаһу ва Тааля белән күрешеп, аның белән сөйләшергә, аны күрергә насип әйләсен. هذا والله التوفيق الحمد لله بصواب ربنا زدنا علما نافعا ورزقا طيبا وأعمال متقبلة